8-нче Бүтін Россия яш режиссерларның һөнәр фестивале быел шактый күп катнашучыларны җыйды. Бүген фестиваль инде тәмамлана. Камал сәхнәсендә соңгы спектакль «Ревизор». Аны Яршалы театры режиссеры Денис Хөснияров тәкъдим итә. Бүген яшь иҗатчылар журналистлар белән дә очрашты. Театрның хәзерге тормышына кагылышлы провокацион сорауларда яңгырый. Ниндиләр икәнен Дина Хисметдинова тыңлап кайтты. Бу Илгиз Зәйневнең һөнәр фестивалендә тәкъдим ителгән «Син кайда идең» спектакле сәхнәдә Әлмәт театры артистлары. Режиссер өчен быел тәнкыйтьчеләр түгел, тамашачы бәяли. Чарада 30-дан артык яшь режиссер катнаша. Үз эшләрен күрсәтүдән тыш алар Мәскәү һәм Екатеринбург иҗатчыларының һөнәр нечкәлекләренә өйрәнә. Үсәләр, әлбәттә үсәләр, куялар. Аллага шөкер, без башлаганда менә шу хәрәкәтне, менә яшь режиссер хәрәкәтен фестивален башлаганда 9-нчы елда бик күп театрлар, Татарстанда бик күп театрлар яшь режиссерларны чакырмаганнар. Куркап. Һөнәр фестивале тәмамлануга багышланган матбугат конференциясендә театраллар бүген яшь режиссерларның фикер йөртү шикләрен киңәйтергә кирәк ди. Һәм менә журналистларның берсен милли кыйммәтләрне саклау мәсьәләсе борчый. Инде идеология бармы бу һөнәрдә? Милли идеология. Читрикле сорауга хищен җавап. Ул сорауны, ул безгә претензияны бирә торган кешеләр бөтенләй тарихны, татар театрының тарихын белмәүчеләр. Һәм хәзерге репертуарга карамыйча, афишага карамыйча безгә претензия белдерәләр. Безнең бүген зур сәхнәдә Камал театрында бер генә тәрҗемә әсәр бара. Сез карагыз, 90-нчы елларда 5 тәрҗемә әсәр бара иде. Бер кеше бер сүз әйтмәде. Нишләптер хәзер бәйдән ычкынган этләр кебек ташландылар. Галиәскәр Камал театры үз милли кыйммәтләрен иң мөһиммәтле саклый ди Екатеринбургның яшь тамашачылар театры директоры урынбасары Олег Лаевский. Ләкин бу әле дөньяви темалардан читләшергә кирәк дигән сүз түгел. Нәтиҗәгә килсәк, Татарстаннан быел ачыш дип әйтергә лаеклы режиссерлар юк. Ел саен уздырылучы һөнәр фестивале иң беренче чиратта яшь режиссерларны таныту максатын куя. Ләкин алар һөнәри яктан үсәргә тиеш. Икенче елга фестиваль шулай ук көз-кыш айларында үтәчәк. Программа әлегә билгеле түгел, ләкин театр ул эксперимент дип белгечләр. Дина Хисметдинова, Амир Залишев, Яңа Гасыр каналы.